Минем беренче уразам ноябрь айында башланган иде. Әлбәттә инде беренче ураза тотулар алар бик каты истә калды. Беренчедән авыр иде, мин булдыра алмасмын дип, менә шуңардан курка идем. Һәм Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлилләһ җиңеллеген биргән иде. Шушы ноябрь айларында анда көннәр озынайып бара иде. Һәм инде куркып мин ифтарда, сәхәрдә күп итеп ашый идем. Аннарысын өйрәндем, әлхәмдүлилләһ. Чөнки без сәхәрдә менә ният кылабыз, "Я Раббым Аллаһ" дип ниятләребезне кылып, аңардан ярдәмне сорап, Аллаһ Тәгалә көн дәврында шундый җиңеллек бирә иде, субханаллаһ. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә дә әйтелә бит: "Иннамал аъмалу бинният". Дөреслекдә бөтен эшләр дә нияткә карап бәяләнә. Шуңа күрә ниятләп менә шушылай көн дәврында уразан тотарга әлхәмдүлилләһ җиңел иде. Сәхәрдә ашамый идем. Менә шунысы көннән арысын көне буена гына авыррак була иде. Сәхәрдә ашарга өйрәттем. Моңа мине әлхәмдүлилләһ әти өйрәтте. Сәхәрдә ашарга Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте үзенең хадис шәрифендә: "Тасаххару фа инна фис-сухури барака". Сәхәр ашагыз, сәхәрләнегез, дөреслекдә сәхәрдә бәрәкәт диде. Шуңа күрә теге ашыйсыбыз килмәсә дә сәхәрдә торып, сәхәр ашап, әйбәт иртәнге намаз алдыннан дуга кылып, менә шушылай ниятләп китү ул әлхәмдүлилләһ әйбәт. Аннарысын тагын шундый бер кызык ни бар. Базарда йөргәндә берәү җимеш каптырып куйды шулай. Мин инде кит, минем уразам бозылды дип, кайгыра башладым, шылтыратып беттем. Шушы беренче уразалар булгач инде ничек ул дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадис шәрифе бар шундый. Кемдә кем ураза тотканда ялгыш онытылып ашап җибәрде икән, ул ашавын туктатсын һәм уразасын дәвам итсен дигән. Аннарысын бик нык яхшы без мусульман кардәшләр белән аралашсак. Менә бу булсын ул мәчеткә. Безне әгәр дә ифтарга чакыралар икән, ифтарларга сезнең белән шулай ук барык җәмәгать. Аннарысын үзебездә ифтар өебездә оештырыйк. Әйе, дусларыбыз белән, якыннарыбыз белән, гаилә дусларын чакырып, туганнарны чакырып, яисә үзебез кунакка барып, мәчеткә булсын ул мәчеттә дә менә әлхәмдүлилләһ ифтарларны үткәрәләр. Ул бирә ниндидер җиңеллек, сорашасың, сезнең уразагыз ничек үтте? Әйбәт үтте, ә синең әз генә авыррак булды. Мин тегесен эшләмәдем, менә монысын әзрәк ашаганмын бугай дип. Һәм чыннан да кешегә көн дәврында күп ашау кирәкми дә. Без аны белә алабыз. Шул кешеләрдән кемнәр ризык белән шөгыльләнәләр бит. Күпме кешегә ашарга кирәк. Моны иншалла Хузур каналыбызда да, иншалла монда да булыр ашау турында видео язмалар. Шуңа күрә кешегә ул бик күп кирәкми икән, субханалла. Аннарысы менә уртадасында, ай урталарында. Әз генә азактарак запаслар бетә дип әйтим микән инде, ниндидер ни килә. Ябыгып та барасың бит инде аннарысын. Һәм искә төшерергә кирәк шуны: мин ураза тотканда минем дугаларым кабул була. Субханалла. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән форсаты. Карагыз әле, дуга кабул була. Мин ураза тотып, иртән ниятләп, көн дәврында Аллаһ Тәгаләдән берәр нәрсә сорасам, Аллаһ Тәгалә ул дугага җавап кайтара. Субханалла, карагыз әле. Шуңа күрә ул безгә бирә мотивация, безгә бирә җиңеллек, безгә бирә рәхәтлек. Һәм субханалла, мин бит хәзер ифтар алдында, шушы көне буе ашыйсы килеп, ифтар алдында, авыз ачар алдыннан берәр нәрсә сорасам, Аллаһ минем дугама җавап кайтарачак бит. Ул бит әйтә: "Удгуни астаҗиб лакум", сорагыз миннән, мин сезнең дугаларыгызга җавап кайтарамын дип әйтә. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйтә: "Ураза тотучының дугалары кабул була" диде. Һәм шунсы тагын истә, хөрмәтле тамашачылар, ул Рамазан ае беткәндә, Гаит көннәрендә килә иде шундый бер моңсулык. Менә ниндидер бер моңсулык. Һәм уразаны без тотабыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Ул әмер иткәнгә күрә. Я бугы өчен түгел, икенче әйберләр өчен дә түгел, ә Аллаһның ризалыгы өчен. Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә: "Лааллакум таттакун". Шулай итеп ураза тотып, бәлки сез дә тақвалыкка ирешерсез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм чыннан да анарысын ул ай сагындыра. Беренче көннәре авыр булса да, Рамазан ае үткәчтән Гаит көннәрендә үк ул сагындыра башлый. Ул бәрәкәтле ай.